29 сентября в 1957 году. И очень трудно говорить. Ну, произошел такой взрыв, толчок сильный. Совет хакимиятының Шиле бөлкесендәге кыштым фаҗигасын 3 дистә ел дәвамында яшәп килгән ачыклана. 89 елда СССРның Югары Шурасы утырышында 32 ел элек булган бу каза ниһаят таныла. Аның зыяны Чернобыль һәм Фукусима казаларының хакында калыша. Такой толчок, прямо, знаете, задребезжала земля, все говорили потом. Мы-то это не понимали, а люди большие, которые участвовали на войнах, они все залезли и сказали, война началась. Когда мы пришли в деревню, у нас в некоторых окна были разбитые, а у бабушки все вот полки, раньше же не были вот такие полки, там посуда были, все посуды на полу лежали. Они все спрятались под пол, они испугались так. Дөньяда иң зур атом казаларының берсе Маяк комбинатында 57 елның 29 сентябрендә була. Меңнәрчә кеше казадан килгән зыянны бетерү эшенә җигелә. Тагы да күбрәге башка урыннарга күчерелә. Әмма беренче авыл нигездә татар авыллары турып калды һәм менә инде 70 елга якын яшәү өчен көрәшә. Җирле халык бу фаҗиганы атом ярдәмендә кешеләрне юкка чыгару сынавы дип атый. Башкалары кешеләрнең монда яшәп калган халыкның газабын түрәләр баштаклыгы белән аңлата. Казадан соң күтәрелгән нурланыш болыты беренче булып ул вакытта 4000 кеше яшәгән Кара Булак авылы өстеннән уза. Ул Маяк комбинатыннан нибары 30-40 чакрым ераклыкта урнашкан була. Хәзер анда 400 ләп кенә кеше яши.